Бүгінгі тапшыруда айырым бір концерт иртәсе булып, Урта Терешка авылындагы мер кичерүче якташыбыз Давыдов Рафик Абдулкадимовичка юлланган хатлар барланыр. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул форсаттан яраткан хатыны Зөлфия Инсяновна иң җылы теләкләрен аңа җиткерәсе килә. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр кыйла торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә яраты сүзләремне дә ишет әле. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Өч гүзәл чәчкәбезнең бәхетенә төренеп, хәзер инде әби-бабай статусында йөртеп, бергәләп, тигезлектә 100-гә кадәр яшигәле кадерлем. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Рафик дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Алда балалар бәхете татып яшәргә язсын. Элек булган кайгы хәсрәт барысы артта калсын. Синнән дә юк кадерлерәк, якынрак кешем дә. Сөю турында сөйләдем, сөйләрмен мин бүген дә. Озак еллар иңне иңгә куеп гомер итәбез. Шөкер, гомерләрнең инде уртасына җитәбез. Котлы булсын юбилеең, бергәләп бәхет билик. Синең бәйрәм хөрмәтенә матур җырларны бирик. Кадерле Рафик Абдулкадимович, тик сезгә дип, әле махсус җырда яраткан хатыныгыз сайлаган. Әйдәгез бергәләп аны тыңлыйк әле. Nazlı sözlerinden akıllımdan yazama күрәмесең. Yarsı yüreğimini, durmuş yıllarımını, var dünyamı nurga gömesin. Sen benim sulaşım, göz nuruma koyaşım. Güzelim maturum, Gümüşüm altınım, Xuday birgen yazmış yüreğim. Göz nuruma koyaşım, güzelim maturum, gümüşüm altınım, Xuday birgen yazmış yüreğim. Dünya matur yemeli, sen bulganğa canım, seni gene üzülüp süygenge. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. Güzelim maturum, Gümüşüm altınım, Xuday birgen yazmış yüreğim. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim maturum, Gümüşüm altınım, Xuday birgen yazmış yüreğim. Син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерлем. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim maturum, Gümüşüm altınım, Xuday birgen yazmış yüreğim. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim maturum, Gümüşüm
язмыш бүләгем. Güzelim matурым, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Рафик Абдулкадимович Давыдовны 2 бишлеле юбилее белән бүген кызлары Гүзәл, Рианна һәм Зарина, кияүләре Рамил, оныгы Самир, кыдасы Муся, кыдагысы Фатыма да ихластан котлыйлар. Бүген юбилеең көнендә әткәй, без уйлап куйдык. Бәлки син гомере буе улларым булса иде дип хыяллангансыңдыр. Ләкин күңелеңне төшермә. Без сине бик нык яратабыз һәм киләчәктә синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырга ышандырабыз. Кадерле тиебез. Бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне иркәләп үстереп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Әтиебез, әзрак тынып ал да утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Менә синең матур юбилеең, шәчләреңә бәсләр кунганнар, нишләптер сабыр күзләреңә яшьләр бүген әткәй тулганнар. Кызларда бит кышлар язмышлары. Үсеп җиткәч алар китәләр, ләкин барбер туган газиз йортка сагынышып алар киләләр. Моңаймалы гомер уза диеп, шөкер, бүген шаба оныгың, көтсен алда бүгенгегә кадәр килеп җитәлмәгән шатлыгың. Куанычлар берсе артыннан берсе кереп торсын туган өемә. Утыр әле, әзрак ял ите бал сөю белән кара күземә. Өч кызың да сиңа рәхмәт уки, теләп тигез гомер йөрәктән. Булсын иде алда яңгыраячак моңлы җырда бездән бүләктән. Кадерле кыдабыз, шушы якты мизгелең белән чын күңелдән котлыйбыз. Тормышның иң ямьле чагы 55 ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Кадерле Рафик абый, балаларыгыз, оныгыгыз һәм кыда-кыдагыйларыгыз бүген сезнең белән бергә шатланып юбилеегызны каршылыйлар. Бәйрәмегез котлы булсын, ә хәзер яңгыраячак җыр күчтәнәч булып юллансын. Язмышыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең
Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Чираттагы котлау хаты Кабат Рафик Абдулкадимович сезнең хөрмәткә язылган. 5 ноябрь көнне туганыбыз, абыебыз, күршебез, дустыбыз Рафикка 55 яшь тула. Дип яза җинкагыз Адилә Ахатовна, Римма, Шамил, Диана, Динар һәм Реналь Мусиннар, Зуля, Радик, Азат һәм Амина Хабибуллиннар. Кадерле кешебез, бүген синең бик матур гомер бәйрәмең. Елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм яраткан тормыш иптәшеңә дә олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда да, шатлыгыбызда да беренче булып ярдәм кулыгызны сузып, уртаклашырга шатлыкларны ашыгасыз. Аллаһы Тәгалә кылган изгелекләрегезне меңләпә яхшылык белән сезгә кире кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм, бар әйбереңдә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Зөлфия белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда сезне көтсен. Бәла кайгылар сезне уратып узсын. Ноябрь айы башлануга бәйрәм безнең тирәдә. Абыебыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәлебездән килсә бирер идек җиһанны, кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның хылкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын, көтсен алда матур картлыгын. Кадерле Рафик Абдулкадимович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне тагы да матурлатсын. Бүген 55 ашыгып елларга, гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна. Гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна. Ә миңа бары 55, ашыкмыймын бер кая. Uşak yana Kolla külege Kömüş
Шешебізге ушақ яна Қола кілеген күміш қонады шешебізге Алда әлі ғұмырыбыз Көйе бошланағына Не дейсең де ешлік ұзған Көңіл сызылына шуңа Алда әлі ғұмырыбыз Көйе бошланағына Санап бармайм ұзған күнні Әлі яртысы ғына Uşaq yana Qolla kiliga Kimish qo'nadi Shishimizga Uşaq yana Qolla kiliga Kimish qo'nadi Shishimizga Ömrünün bu şeyge kişi Uşaklar eli yanar Emin ibarı 55 Aşık mıyman bir kaya Uşak yana Kolla kilige Kimish konadı Şeşi biziga Uşaq yana Qolla kiliga Kimish qo'nadi Shishimizga Uşaq yana Qolla kiliga Kimish qo'nadi Shishimizga